Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Bugün сөйләшәсе хәдисебез ул дуга әдәпләреннән булып тора. Дугада нәрсә әйтергә ярамый һәм ничек итеп дуга кылырга кирәк. Бу хәдис безнең Бухари һәм Муслим җыентыгында килә, сахих хәдисләрдән булып тора. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: «Ла яқулунна ахадукум», берегез дә әйтмәгез ди дуга кылганда: «Аллаһумма гфирли ин ши'та» дип. Раббым бер Аллаһ, кичер ди, әгәр дә теләсәң ди. Ягъни дуга кылганда Аллаһ субхана ва тәгаләгә шарт куярга ярамый. Ягъни Раббым бер Аллаһ, әгәр дә син авыр түгел икән, мине кичер инде дип, яки анда вакытың бар икән, мине кичер инде дип. Ягъни русча әйтсәк, одолжение. Ничек була татарча одолжение? Одолжение ясарга ярамый Аллаһ Тәгаләгә, менә шул шарт куярга ярамый. Раббым бер Аллаһ, әгәр дә сиңа авыр булмаса, миңа шушы нәрсәне бирсәң иде. Раббым бер Аллаһ, әгәр дә син мөмкинчелегең бар икән, миңа сәламәтлек бирсәң иде. Чөнки Аллаһ субхана ва тәгалә кудрәт иясе һәм барлык байлык галәмнәрдә, бөтен галактикада аның кулында. Һәм аңа бер нәрсә дә авыр түгел. Һәм шуңа күрә әгәр дә тели икән, кун фәякун, бул дип әйтә дә, һәм ул була. Һәм икенче мисал китерә: ирхамни ин ши'та ди. Раббым бер Аллаһ, миңа рахимле булды, әгәр дә телисең икән ди. Ягъни һаман мисаллар китерә монда. Кул Раббысына мөрәҗәгать иткәндә шушы шарт куя. Телисең икән, шуны эшлә, теләмисең икән, эшләмә. Менә бу катгый тыела дугада Аллаһ Тәгаләгә менә шушындый шартлар кую. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу өйрәтә, ничек дуа кылырга кирәк? Лиязим фи дуа ди. Ягъни чын ышану белән, чын инану белән дуа кылырга кирәк ди, шикләнмичә ди. Теләсәң бир дип түгел, Раббым бер Аллаһ, шушыны бирсәң иде. Мәсәлән, кеше авырта, сәламәтлек кирәк. Раббым бер Аллаһ, чын ышану белән име, тулы өмет белән сорый, Раббым бер Аллаһ, сәламәтлек бир миңа ди. Һәм Аллаһ Тәгалә шулай сораганны ярата, аңа шарт куймыйча. Чөнки ул шулай сораганда ышана, Аллаһ Тәгалә куәт иясе, ул галәмнәрнең патшасы, ул бирә ала, аңа бер нәрсә дә түгел. Кирәк икән сәламәтлеген бирә, кирәк икән акчасын бирә, кирәк икән анда өйләнмәгәннәргә хатын бирә, кирәк икән бала бирә, кемнәрнең баласы юк име, нәрсә тели шуны бирә ала. Һәм кеше шулай чын ышану белән сораганда, Аллаһ Тәгалә шундый сорау Аллаһ Тәгаләгә якын, һәм аны ярата, һәм аны бирә. Тегенди шарт куючыларны Аллаһ Тәгалә яратмый, һәм ул динебездә дуа кылганда харам булып тора. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әмер итеп әйтә: "Ла яқулунна" ди. Әйтмәгез ди, берегез дә шушы сүзләрне, шушы шартларны куймагыз ди. Раббым бер Аллаһ, теләсәм мине кичер, Раббым бер Аллаһ, теләсәм миңа рахимле бул дип. Юк, Раббым бер Аллаһ, хаталандым, гынах кылдым, гафу ит мине, кичер инде мине дип сорарга тиешбез. Раббым бер Аллаһ, миңа рахимле бул инде, гафу ит инде мине. Шулай тулы ышану белән, өмет белән сорарга тиешбез. Һәм фә инналлаһ саниун ма ша ди. Аллаһ Тәгалә нәрсә тели, шул була, нәрсә тели, шуны эшли ди. Һәм шуңа күрә менә шушындый шартлар куярга ярамый. Ла мукриха лаху ди. Беркем дә Аллаһтан бер нәрсә эшләргә дә мөрәҗәгать мәҗбүр итә алмый ди. Һәм Аллаһ субхана ва тәгалә генә нәрсәне тели, шуны булдыра ди. Һәм менә бу дуга әдәпләреннән, менә бу хадис безне өйрәтә, этәрә, дуга кылганда инде шикләнмичә Аллаһ субхана ва тәгаләдән сорарга. Әгәр дә кеше дуга кылганда Раббысыннан шикләнә икән, бирсә бирә, бирмәсә юк инде дип, Аллаһ Тәгалә мондый кешегә бирми. Чөнки ул шикләнә, кемнән сорый? Мәсәлән, сез бит инде директорга керәсез икән, менә шундый хаҗатым бар, шуны эшлисе бар, мәсәлән, җәткә биреп тора алмыйсыңмы икән? Бирсәң ярый, бирмәсәң юк. Бит мондый директор ни бит инде бирмәячәк, син үзең дә ышанмыйсың. Моны бирәме ул сиңа, бирмиме, үзең шикләнеп торгач инде, ул сине ярар, миндә юк инде дип әйтеп чыгар. Әгәр дә бирә алмассызмы икән, сезнең бит инде мөмкинчелек бар, менә шундый эшем бар дип, әгәр дә төпле ышану белән инде
сүзендә шундай аңа карата ышаныч уятасың, һичшиксез инде мөмкинчелеге булса ул бирә. Бу әле мәхлукка карата, кешегә карата. Раббыбызга карата инде иң беренче чиратта булырга тиеш безнең нәрсә чын менә бу шикләнмәү, чын яқин ышану булырга тиеш. Шуңа күрә менә бу дуаның әдәпләреннән булып тора. Алла субхана ва тәгаләгә сораганда инде бернинди безнең монда шөхбәләр, шикләр булырга тиеш түгел. Чөнки күбебездә таралган шундый шир берәр кешенең проблемасы була икән, аңа киңәш бирәсең, Раббыңнан сорыйсыңмы син? Шушы галәмнәрнең хуҗасыннан сорыйсыңмы син? Сорадым инде, сорадым, җавабы юк бит. Яки икенчесе әйтә, ярар, аннан да сорап карармын инде ди. Менә мондый кешеләргә Аллаһ субхана тәгалә ничек бирсен? Әгәр дә ул шикләнә, Аллаһ тәгаләнең кодрәтендә, аның мал-мөлкәтендә. Һәм шуңа күрә менә Аллаһ субхана ва тәгалә инде шушы хадис белән әдәпләнеп, менә шушы дуаны әдәп буенча тиешенчә без сорарга тиешбез инде. Һәм менә шушы сүзләрне әйткәндә дә берничә кимчелек, берничә мәсьәлә бар. Ни өчен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям тыйдысын? Беренчесе, без әгәр дә теләсәң, кишер инде, әгәр дә теләсәң, бир инде дип шарт куябыз икән, без уйлыйбыз, фикерлибез, Аллаһ Тәгаләгә бу сорауыбыз аңа авыр дип. Без беләбез бит Аллаһ Тәгаләгә бер нәрсә дә авыр түгел. Әмма ләкин теләсәң шуны эшлә инде дип, без Аллаһ Тәгаләгә авырлык тудырган кебек булабыз. Аллаһ Субхана Тәгалә ул чагыштырырга ярамый кешеләр белән. Кешегә авырлык тудырырга мөмкин без бер хаҗәтебезне сорап. Аллаһ Тәгалә андый зат түгел. Аңа бер нәрсә дә авыр түгел. Икенче проблемасы дигәндә менә шушылай итеп шарт кую инде шикләнү, ансын сөйләп киттек. Без шикләнәбез Аллаһ субхана ва тәгаләнең кодрәтендә. Һәм өченчесе, кешенең иманында зәгыйфлек булу. Иманы зәгыйфлек булу, ул шикләнә шушы дуасында Аллаһ субхана ва тәгалә шушы нәрсәне бирә алмас дип. Без бит инде күп вакытта сәбәпләргә, кешегә таянабыз. Шулай бит берәр хаҗәтебез, берәр проблема чыкса, Аллаһ Тәгаләгә түгел, кешегә. Мәсәлән, зур түрәләргә, анда зур акчалы кешеләргә, шулар гына бу мәсьәләне шиша ала дип күп вакытта шуларга таянабыз. Һәм Аллаһ Тәгаләгә таяну, Аллаһ Тәгаләдән сорау бик зәгыйф безнең. Һәм менә шушындай итеп Аллаһ Тәгалә шарт куеп теләгәндә дә без Аллаһ Тәгаләгә таянмаган булып чыгабыз инде. Һәм шуңа күрә дә инде тырышырга кирәк, иң беренче менә шушы кешеләргә таянырга түгел, кешеләрдән сорарга түгел, иң беренче Аллаһ субхана тәгаләне теләргә. Чөнки нинди генә кеше булмасын, Аллаһ субхана тәгалә теләми икән, ул да ярдәм итә алмый. Дөньяда да бик күп мисаллар бит, миллиардерлар бар, бик күп акча кешеләре. Әмма ләкин кая гына барып йөрмиләр, үзләренең авыртуына дава таба алмыйлар. Мәсәлән, интернетта укыганым, бер бай кеше, миллиардер инде, кеше йомышын үти алмый. Һәм ул бите байлыгымны бирәм ди, әгәр дә шушы авыртудан давалый ди. Һәм дөньяның иң яхшы шифаханаларында, иң яхшы үләннәр белән давалый торган кешеләрдә бөтенесендә булып чыккан, берсе дә давалый алмый шушы ширеннән. Бәдрәфкә барып, кеше йомышын үти алмый. Һәм инде табиблар да диагноз куя алмыйлар, белмиләр сәбәбе нидән икәнен инде. Инде иң яхшы врачларда булган, иң яхшы шифаханаларда булган, һаман сәбәбен таба алмыйлар, һаман давалый алмыйлар. Һәм тилмерә шушы авырту белән һәм әйтә, бите байлыгымны, бите миллиардларымны бирәм ди шул кешегә ди, кем мине шушы ширдән давалый ала ди. Менә күрәбезме, күпме генә кешедә акча булмасын, әмма ләкин бер кичкенә генә йомышны да үти алмый. Без күп вакытта таянабыз менә шушы акчага, шушы кешеләргә, шулар гына булыша алады. Юк. Менә кешенең бөтен нәрсәсе бар, әмма ләкин беркем булыша алмый. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз икән, ул булыша ала.
Һәм Аллаһ Тәгалә құдірет иясе, һәм Аллаһ Тәгалә сыный безне шундый проблема, шундый бәла казалар белән. Һәм аның шишу юлы да аның кулында, ачкычлары да аның кулында. Әгәр дә без менә калбыбыз белән Аллаһ Тәгаләгә бәйләнәбез икән, Аллаһ Тәгаләдән генә сорыйбыз икән, Аллаһ Тәгалә күрә икән безнең, без гел аңа бәйле, аннан гына сорыйбыз икән, һич шиксез безнең дуаларыбызга җавап бирәчәк. Хәтта кайбер вакытта сәбәпләрне, сәбәпчеләрне үзе китерәчәк безгә. Хәтта сәбәпләрне эзлисе дә булмый. Әгәр дә без Аллаһ белән бәйле булсак. Чөнки һәр кешенең калбы Аллаһ кулы астында. Аллаһ Тәгалә аның калбына уй фикерне бу кешегә киләле, бу кешенең проблемасын шишергә ярдәм итәле дип, ул кешене үзе җибәрә Аллаһ Тәгалә. Әмма ләкин моның өчен бик каты нык иманлы булырга кирәк, һәр вакытта да Аллаһ белән бәйле булырга кирәк. Һәм шуңа күрә дуаларыбызда бер вакытта да шикләнергә ярамый. Һәм һәр вакытта да төпле ышаныч белән, нык өмет белән Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиешбез. Субханакаллаһу бихамдика ва ашһаду ан ла илаха илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.